Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка районы Масеевка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Хисамиддинов Рифат Мөнир улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Мәскәүдән кызы Гөлназ, кияве Марат, оныклары Аделина һәм Амелия, Тольяттидан кызы Гөлия, кияве Ринат, оныклары Алмаз һәм Илнур котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әтиебез безнең иң газиз, иң кадерле, олы хөрмәткә лаек булган якын кешебез. Без аны сул як фәрештәбез дип атыйсыбыз килә. Гомере буе авыл кешесе буларак, ул тракторист булып хезмәт итеп, бар көчен, гаиләсе, балалары өчен биреп, намуслы килеш хезмәт итте. Колхозлар таралгач, ул да күп авылдашлар кебек Мәскәүгә вахтыга йөреп эшли башлады. Йомшак күңелле әтиебез, без кызлары өчен дә, оныклары өчен дә гомердә кырыс булмады. Аталарча төпле сүзен, акыллы киңәшен биреп, туры юл күрсәтеп яшәде. Без бүген дә аңа карап сокланабыз. Бар яклап анардан үрнәк алабыз. Кадерле әтиебез, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мен бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән матур гомер кичерергә язсын сезгә. Бүген юбилей көнендә әткәй без уйлап куйдык. Бәлки, син гомере буе улларым булса иде дип хыяллангансыңдыр. Ләкин күңелеңне төшермә. Без сине бик яратабыз һәм киләчәктә синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырга ышандырабыз. Әтиебез, әзрәк тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, көчен, җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Менә синең матур юбилеең, чәчләреңә бәсләр кунганнар, нишләптер сабыр күзләреңә яшьләр бүген әткәй тулганнар. Кызларда бит кошлар язмышлары. Үсеп җиткәч алар китәләр, ләкин барыбер туган газиз йортка сагынышып алар киләләр. Моңаймалы гомер уза диеп, шөкер, бүген чаба оныклар, көтсен алда бүгенгегә кадәр килеп җитәлмәгән шатлыклар. Куанычлар берсе артыннан берсе кереп торсын туган өемә. Утыр әле әзрәк, ял итеп ал, сөю белән кара күземә. Ике кызың сиңа рәхмәт укый, теләп тигез гомер йөрәктән. Булсын иде алда яңгыраячак, моңлы җыр да бездән бүләктән. Кадерле Рифат абый, бала оныкларыгыз бүген сезнең белән бергә шатланып, юбилеегызны каршылыйлар. Бәйрәмегез котлы булсын, ә хәзер яңгыраячак җыр күчтәнәч булып сезгә ирешсен. Чок янәшәмдә, әтиемә мин зур рәхмәтле. Бар кешегә шуны теләр идем, бирсен диеп тигез бәхетне. Горурлыгым минем тормышыма да, таянычым һәм дә ярдәмчем. Рәхмәт сиңа барсы өчен. Чыктың, аңлыйсың син барсын да, изгелегең, яхшылыгың өчен ниләр эшлим икән тагында. Горурлыгым минем тормышыма да, таянычым һәм дә ярдәмчем. Рәхмәт сиңа барсы өчен. Син бит
Озак яшә әнием белән бергә, тормыш матур, дөнья киң бит ул. Урап барсын бәхет шатлыкларга, ачык булсын безнең барган юл. Горурлыгы минем тормышымда, таянычым һәм дә ярдәмчем. Рәхмәт сиңа барсы өчен әти, һәр вакытта син бит киңәшчем. Горурлыгы минем тормышымда, таянычым һәм дә ярдәмчем. Рәхмәт сиңа барсы өчен әти, һәр вакытта син бит киңәшчем. Рәхмәт сиңа барсы өчен әти, һәр вакытта син бит киңәшчем. Һәр вакытта син бит киңәшчем. Рифат Мөнирулла Хисаметдиновны 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән бүген яраткан тормыш иптәше Наҗия апа, әнисе Зәйтүнә апа да котлап, шулай ук үз теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Картаеп җиткән көнемдә олы терәгем булыр дип тәрбияләгән балама да 60 яшь тулды. Ул инде күптән үзе дә бабай. Шөкер, тормышы тулы. Миңа да гел ярдәм итеп яши ала. Татлы улым гаиләбезнең иң төпчек 5нче балам, олы сөенечем, ышанычым һәм картлык көнемнең якты өмете булып туды. Үз гомерен ул туган йорты, туган авылы белән бәйләп, һәр вакыт минем янәшәмдә киленем белән бергә яшәделәр. Әниләр аяк астында җәннәт дип әйтәләр. Балам, миңа хөрмәт һәм игътибар, ихтирам күрсәтеп яшәгәнегез өчен киленем белән икеңә дә бу җәннәтләр насыйп булсын. Үз бала оныкларыгызның да шундый ук мөнәсәбәтен сезгә дә татырга язсын. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем, бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына оныкларыбызны үстереп яшибез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Кадерле тормыш иптәшем, бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәрчак ышанычлы, назлы яр булып. Яшьлек калган, истәлекләр калган, яза-яза тулган көндәлек, кайсы елның кайсы көне генә түгел микән сагынып сөйләрлек. Бу тормышның озын юлларыннан атладың да, һаман атладың. Кеше дигән, булдыклы ир дигән исемеңне горур сакладың. Яшигәле якты дөньяларда Ходай биргән парлы тормышны, олыгайган сайын иңне иңгә куеп, бергә бүлеп шатлык сагышны. Хөрмәтле Рифат Мөнирович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр күңелегезне тагын да бизәсен иде. Каршыласак иде гел бергә, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән, һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә улган йолдыз кабынгандыр, шул йолдызның серле нурларыннан син
серләренә өйрәткән. Дөнья гамын оныттырып торсын, туган көнең олы бәйрәмең. Гөл кояшлы яктыгына булсын, язын көзен кышын җәйләре. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул гөн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул гөн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Бүген синең